43 ел уже хәзер монда яшәмим, но барыбер минем туган җирем дип саныйм моны. Шуңа күрә ел, менә 3 ел подряд шушы мәчетне төзи башлаганнан бирле киләм, садакасын бирәм. Мәчет тизрәк төзелсен дип уйлыйм инде. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا. Бу мәчетебез документы бик озак нителде, оформлять ителде. Ә менә шушы бер ел эчендә менә шушы хәлгә килде. Без бу мәчетне бик озак көттек шушы төзелешен инде. Инде иншалла хәзер менә бүгенге көндә ае куела. Инде эчтәге эшләрен эшләргә Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Инде шушы шушында килгәндә кардәшләребез әзрәк шушы мәчетебезгә булышсалар, без бик рәхмәтле булыр идек. Инде хәзер яшьләребез килсә, әбиләребез олая бара. Шушы Аллаһ Тәгаләнең ислам динен әби бабайларыбызга шушы көнгә хәтле күз карасы кебек саклап китергән ислам динебез бездән соң балаларыбыз, оныкларыбыз дәвам итсә, без бик бәхетле булыр идек. Кем бу дөньяда мәчет төзесә, яисә төзелешкә катнашса, Аллаһ Субхану ва Тааля ахирәттә бу кешегә бер йорт бирә, бер сарай бирә, бүләк итә. Иншалла да бу мәчеткә катнашучыларга зур рәхмәт әйтәсем килә. Иншалла Субхану ва Тааля барыбызга ныклык, сабырлык бирсен. Бисмилла әйтеп, такбир әйтергә башлыйбыз иншалла. Аллаһу акбар, ла илаһа иллаллаһ.